hürmetli televizyon karavasalar, havmağız, hürmetli konaklar. Efirde altın terime tapşırı, hemin Nağım Nurgali'nin tapşırıda başlayayım. Bugün bizim termemizde zor tamaşa, bugün bizde konakta. Bizim yaratıp okuğun tamaşa jurnalı hem yarılı muğlu Aşkadar Radyo'u. Alkışlayız. Şuan konaklar kayıflar ise göbülerler. Ayda buna bizde şunda yola var. Bizim termemizde kelgen konaklar üdlerin menen tanıştırıp ketlerinde de hıvlagan arıgızı, ağastargızı, bilhägiz ırgaqtargızı biz tamgalargızı bik taşat bularını. Ayda yolanan sitke taypılmay biz oң яктан тамашалар хүзезгә рәхмәт итегез. Мин Кыдырасова Миләүшә Сәлим кызы булам. Хайбулла районы Әбеш авылынанмын. Үтәргән ырыгы кызы булам. Агасым Миләш, кошым Тырна, тамгам Коешкан, ораным Токхаба була. Афарин Токхаба. Мин Зарипов Илшат Булатулы, Мәсле районы Хабанак авылынанмын. Ырыуым Әйле. Қарап әйтеверейін, қошым Аққұш, ораным Салауат, тамғам Ярым Ай, ағасым Тирек. Тирек. Хабирова Тәғзия Сәғит қыдымын. Архангел районында туып өскенмін. Ырыуым Табын. Басу деген жылғаның һауын өсіп өстім. Ораныбыз Салауат, ағасыбыз Қарағас, қошыбыз Қарағош. Салават, яуға ташланғанда. Ашқадар есі өтіп, рәхмет еден Уралдан башап кетегелім. Мен Урал Нигматуллин булам, Ашқадар радионың мұхариримін, Ғафури районының Сейд Баба ауылы егіті буламын. Esken hıvım, üye yılgahı menen Mendim yılgahı, irge bizde motor yılgalarının biri Yedim ağa. Ruğuma kelgende indi, men ödüm Tabın rağınanmın. Kesi Tabın, kabilehine qarayız. Tamgam indi. Hepirtki, ağasım Qaragaz, koşum Qaragış, oranım Salavat. Başkırıstanның atqadanған matbuğat hem məglumat saraları, xidmətləri. Alqışlayız. Fənuza Hərgəmi ödəyiniz. Мин Фәнүзә Баһаудинова, Стәрлебаш районы Ибракка яулы кызымын. Башкортстан дәүләт телерадио компаниясының ишеген асуыма быел 30 ел тулды. Ашкадар радионың эшмәкәрлегенә 10 ел тулды. Һәм инде үземнең дә дөньяга килүемә матур гына юбилей булды. Ырыуым Юрматы, агасым Өянке, тамгам Һәнәк. Рәхмәт. Зөмәйрә Хүтергә. Мин Сафина Зөмәйрә Раяновна, Меңрыуы кызы Дәүләкән районынанмын, Яңа Акылай авылынанмын. Ашкадарда асылган көндән алып эшләйем. Агасым Кайын, кошым Карсыга, ораным Алас. Моңланып аққан Ашқадарга, хисем ташып қылам тамаша. Йырларынан көңілдәр тирбәлһә, нурларынан күздәр камаша. Тамаша кылганда Ашкадардарга уйдар китә ерак. Кеше күңел һыухындарын басып, ак Ашкадар изге тарафка. Бүген безнең Ашкадарның юлы тистәләргә тулганда, киләсәкте шөкергә юрайбыз. Тамашалай дуслар булганда. Ай, афарин. Әйткәндәй менә безнең кунактар, Ашкадардар өсөһөлә. Башкортстанның атқаданған матбугат һәм мәгълүмат саралары хезмәткәрләре әйдәгез. Алкышлап китәйек. Кемдәдер күптән алды, кемдәдер яңарак кына алды, шулай. Хөрмәтле кунактар, әйдәгез без уенга йыелгас, уенды башлайык. Уен булгасының тәртибе була, йолаһы була. Аңлатып китәм. Тимәк, беренче тур кем сосырак дип атала. Тимәк, кем һорау яңгырау менән басып торып, төймәне күрәгез кнопканы шатырдатып явап бирә, менә шуның кәсәләренә, менә шундый матурны ялтырап торган кәсәгә алтын тәңкәләр. Беренче һорау юмактан башлайбыз. Түбә өстендә түмгәк нимә ул? Урал Нигматуллин. Ак болыттар тине. Болыт. Әлбәт алкышлайбыз. Илшат бактыла. Әйтәм бит дигәндә кыстырдылар ул. Илшат та беләйне ул. Олырак кешегә күз бирдем инде. Киләһе һорау. Мейестең кызы урыны. Усак. Дөрес усак тине. Әдәбәттән кагырырга. Алкышлайбыз егетләр. Уны сейкәй ашамайдар, бешкәс ташлайдар. Япрак. Лавровый лист. Дөрес алкышлайбыз, лавр япрагы.
Эркеттен яһалган хүт адыгы. Дөррәт булар бул. Белесе булды. Вакытта Илшат та кызып китте. Алкышлайбыз. Бек мотор. Иләһе гыра ушылай. Суфый ниме ашамас, кабыгында ташламас. Хуган. Дөрес, хуган. Суфый хуган ашамас, кабыгында ташламас ди. Бер тәңкә әйтлеккә. Абына далан худының синонимдары. Бәхет, булдыклы, уңышлы, Тагыла булдыклы, бәхетле. кот дибит. Бәхет әйе. Бай, Оңышлы. Агыммен ул талантлы, далан, һәләтле. удача, уңыш буламы? Уңыш була. Даланлы тиләр, кеше, даланлы кешеләр. Бик даланлы кеше диде. Бер тәңкә ашкадардарга. Дөрет. Башыңда билимең булмаһа, кайһы ереңә авырлык төшә? Аяк, Ике командала бергә атып кыскырды, күрдеңме? Канза, күрдеңме? Ха. Берәр тәңкә абыз алкышлайбыз. Әйдә. Бу хазак дип әйтәбез, ә менә нимә була ул хазак? Хауты. Дөрет уктардың хавыты шулай. Әйе. Дөрет ура. Тамаша журналының тәүге башы мөхәррире. Найлагай. Наил Гаитбаев, дөрет. Мына хәзер фотоһүрәттәге билдәле шәхестәрнең исемен әйтеп китегәләр. Арслан Арслан Бөрәков. Арслан Бөрәков. Рәгидә Янбатова. Рәгидә Дөрет. Хатыны. Әйбет. Әйе, хатын. Әсәрнең халык артисты Арслан Мөбәрәков хатыны, актриса һәм шагыйрә Рәгидә Янбулатова. Алкышлайбыз. Кавалерия капитаны Рустам була. Ротмистр. Дөрет, ротмистр була. Бер тәңкә. Илшат беләйин дә инде. Шым гына әйтеп булдыра. Шым гына әйттеләр койдымы? Нигә шым әйтәң ул? Менә белеп утырам. Акыл туплап утырам ди. Улай булгас, иңгә бер тәңкә алам. Авна был дикторды заманында башкорт левитаны дип йөрткәннәр. Кем ул йөрткән? Галинур Биклатов. Оның турында үзем иҗади портрет тапшыру әзерләдем. Шуңа күрә мин аны әйбәт беләм. Был турында без эфирда һөйләнек. Әле күптән түгел генә әйткәндәй, оның 95 еллыгы булды. Шуңа шуңа әйттең бит тоже. Ашкадар төрке белә, оның турында мәгълүматлар куйдык. Әйе. Алкышлайбыз. Бер тәңкә. Ну, буны беләгез инде. Коръәндә улар 114. Сура, ике командалар сура динләр. Берәр тәңкә афарин. Кытай аюы нимә ул? Кытай нәмәһе? Аюы. Коала. Панда. Дөрес панда берәр тәңкә егетләр кызлар афарин. Кем? Бармаң. Кем башы менән эшкә сума? Бадалас. Ашкадардан һәм тамашалар. Ашкадардар беренче булдылар һәм бер тәңкә ашкадардарга тиңдигди. Афарин, моны бит. Тәңкә һанайбыз. Башлап кетәбез тамашалардан тамаша кылабыз. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез, 9 тәңкә. Алкышлайбыз. Ашкадардар берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигез, 9, 10, 11, 12 тәңкә. Әйдәгез тамашаларны тыңлап китәйек. 25 ел нитәһендә әдә вакыт түгел, юбилей. Тамаша журналында менә мин яңрак эш башланым битендә. Шулай да без бер урында ултырдык китап нәшриятының проспект Октября 2 сыханлы йортта ултырдык битендә. Бара бергә күрешеп, бергәләшеп эшләп йөрдек. Әлеге монда ултырганнардан тамашалар иң улагы Тәгъзия Сәгыйтында эшләй. 200 ел бардык инде. 4 ел. Я. Шул безнең әле төп максат инде тамашаны артистлар яратсын дип барабыз инде. Ул артист, ул журналда яратмаган сәнгать кешеләре, мәдәният кешеләре, ул тоже халыкка кирәкмәй килеп чыга бит инде. Алар артистлар үзләре язылмай торып, үзләренең турында мәкалә сау тоже килешмәгән эш бит инде. Шуңа без үзләренә yetkirəbез, булай алгачкы Масар дип кабул иткәндәре юк. Подписка вакытында үзләренә һәрберенә сыгып артистларга әйтәгез, безгә менә 300 сум безнең подписка тора. Акчадан күчергә ярты елга. Ярты елга. 2 айга бер сыгайын. Ну, 2 айга бер сыкканы, шуны тоже әйбәт көткәнем ул кадерләр була бит инде. Идекем көтән. Көтә алам бит инде. Шул
Сыққан, язған бүтін артисттар бірігілі юқ деп әйтмәләр, бүтігілі ақсаны шунда оқи барып, ядылып, мен әлі мені қарап отырғалар артисттар, сәнғат кішілерін, бәден кішілері, оларды бұйыл тағыла актив яларға сақырым. Әлі ядыл осыр өтті мәлі ол? Әлі башанып қатыра мені. Башанып тұра. Несерек бара бұлай? Бұлай, мені тігі адынаға келгейіні 170 кіші ядылған. Бұлай ядыларға бұлайды онлайн рәуіште шылай да енді. Бұла біздің түркіме кіргілер, тамашаның түркімене, анда біздің сақырымдар, қызметкер тәліп еткендер, әр біріге ялғындар да әйттендер, міне әге үйсіз мақса көсірәбі, біз шында оқ ялып, оларға квитанцияны даже еберіп әді. Райондардан ядылылар ма артисттардан башқа? Әлі артисттар ғана ядылар ма? Жоқ, бұлай халық ядылы Ядылылар. Біздің түп ялысар халық ол. Аллаға шүкір, міне біздің иккенсі хансықты етінде, біздің тышылыққа қатта сират дейіліп кетті. Шундай матур журнал. Міне құш жылы, шындай матур тип құш жылдарында поддержать мына биржет яшьләрсе болсын деп. Илшат Зарипов болды, Үдфеш бойынша директор. Тағы журналдан тыш бетінде хәзер сайт бар, һәм төркемдер бар интернетта, ВКонтакте, Одноклассники бетінде, тәгіде ұшарды алып бара. Бір ойлап қараһаң, тамаша журналы республикала бердән-бер башкорт телендәге сәнгать һәм мәдәниятте яктырткан журнал. Шуның өсөн әйткем килә, тамашаны алдырыгыз, укытыгыз, таратыгыз. Сөнки безнең девиз мәдәният, тәрбия нигезе. Тамаша бұғалағында, гілгіне тамаша болып тұрмайдар бет. Үстің өдің ауырлықтары бар енді, өдің проблемалары бар. Шылай да енді. Үзенең проблемалары. Гілгіне тамаша майды. Күндә той, күндә байрам түгел инде, тамаша тегәстә. Кухняла бик кенә, бик катмарлыгына. Ошо республиканың сәнгать йондызлары менән аралашу миңа шул ягы охшай. Артистлар менән, мәдәният кешеләре менән, шул ягы менән миңа охшай инде эшем. Рахмат, рахмат. Тәгъзия Хабирова бүлек мөдире булды. Әйдәгез бер. Фүдһезгә. Тамаша журналда бер генә ел эшләйм, күптән түгел генә эшләй башласам да, бұл эш миңа шул тиклем охшай. Кайһы ягымнан охшай бұл эш. Кешеләр белән ысынлап, матурлап аралашаһың. Һәм аралашаһың бик матур кешеләр белән, чөнки сәнгать кешеләре, мәдәният кешеләре, улар бөтәһеле мәдәниятле, ысынлап та аралашуга бик шундай матур кешеләр инде. Теләп аралашалар, теләп интервью бирәләр. Бuna шуның белән бик кызыклы журнал инде. Яшьләрнең дәртләнеше бер артлы үдәре турасында, үдәренең коллективтары турасында ихлас аралашулары, ихлас мәгълүмат бирүләре менә безне куандыра. Киләсәккә өмет баглайбыз, зур өметләр баглайбыз. Журналыбызның киләсәге зурдыр дип уйлайм. Киләсәктә Алла бер матур дип эшләргә булһын бетәбезгә. Афарин. Бuna Ашкадар радио турында ятканнар бар, моны юбилей 10 ел тем. Ашкадар радио турында буна карап ултырам. Ысынлап та языра керек. Буна бүгенге сарала гына әллә күпме геройдар алдыбызда утыра икән дип, буны мен карап ултырам, кармакка халып ултырам инде. Бездә һуңгы вакытта яшьтер әллә ни драматургия өлкәһендә эшләмәйдер. Пьесалар бик әз языла. Нишләптер? Әллә куелмаганга микән без күрәк. Буна урыс әйтәйек, Россия драматургларын тәрҗемә белән шуга эшләргә туры килә. Буна һездә шундай инде бер сара үткәрелмәй, әйтәйек, берәй конкурс буна пьеса язу буенча, драматургия буенча буна. Сәхнәлә куелмаган әле дип язгандары бастырырга теләктәре юк инде. Тәүдә сәхнәлә куелганда дип алак кына бастырабыз дип. Ул теге журналда басылга, үзе сәхнәгә сыгырга тегене хукук алмай, тирәк шулар аңлатлар инде. Әле Наянага үдләшә дип аңлатып китте. Әле Алтын саһанга үзенең пьесасын айлага ибәрде бит инде. Онда ул артистларның кызык моментларын төрле инде ейеп бер пьеса язганда, шуны тәкъдим иткәнем ди былтыр монда Өфләге театрларга Шанадак Сибайлар куйдылар дигәндә. Хәзер инде журналга бирһәк дип дип ибәрде инде. Гомумән һезгә пьесалар алып килделәрме? Яшьтәрме, уларактармы? Пьесалар бар. Менә сөнки безнең тамаша журналында пьесалар батылып сыгарга тиеш бит инде. Безнең тик пьесалардан сәбәпле и сценарийдар әйтәйек, мәле күреп калдым ошо. Яңа елга сыннар китә инде бит. Әйет. Менә уллар, менә гаилә кото өләсәләр дигән уллар көннә шун бәләкәй генә инде авылдар өчен куйырга, уллар көн байрам итә. Үзенә күрә сценарийы. Менә бит бездә хәзер яшь драматурглар үтеп килә. Бик көчле әйтәйек. Бана Салават Абузаров ниндәй матур пьесалар яза. Куела бит, бездә генә куелмый хәтта инде. Мөнир Кунафин искиткес матур яза. Теле каләме ниндәй искиткес ул Мөнирнең. Теле ниндәй матур. Мөнир Кунафиндың менә тыңлайк вакыт актарын дигән
Ул сәл тамакта куелды, минералга тоже куелгас, гына бирәләр дип шулай бирде. Рәйлегә рәхмәт әйтеп торайык, алкышлап торайык. Алкышлар, зур рәхмәт. Бәтем хөрмәтле телевизор карашлар, хөрмәтле уенчылар, безнең беренче турыш дип адагына йетте. Безнең менән калыгыз алда икенче тур. Кызыграк булачак. Тагыла. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий, одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251 02 27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, икенче тур, беренче тур әйтеп киткәнем кем сорак, шулай бит инде. Икенче тур кем башларак дип атала. Тимәк, уенның тәртибен аңлатып китәем. Карайбыз каршыгындагы экраннарга, плазмаларга, моны күрәгез. 8 өлкә, 8 теманы: фән, мәдәният, табигать, тарих, халык иҗады, әдәбият, кеше һәм җәмгыять, спорт. Һәр берендә һораулар я 2-шәр, я 3-шәр. Авырлыктары буенча 1 тәңкәлек, 2 тәңкәлек, 3 тәңкәлек булуы мөмкин. Шуңа күрә тәңкә буенча безнең ашкадардар алда килә 3 тәңкәгә. Тимәк, ашкадар һез башлайыгыз да, тамашалар һез бетереп куя тамамлап ярар, тигез булган өчен. Башлайбыз һүзгә, кайһы өлкән алабыз, инде теманы алабыз. Ашкадардар, Мәдәният. мәдәният 10 тәңкәлектә алабыз. Өс инде. Бронзадан куелган 6 метрлык Бабишны Зәки Валиди урамында телевизор алдында тора. Һәйкәлнең авторы кем, моны хәзер әйтеп китәм. Вариантлар: Мәүлидбай Хәлилов, Илшат Гыйләзев, Андрей Ковальчук, Владимир Дворник. 15 секунд вакыт бирелә. Ашыкмайбыз, уйлайбыз һәм дә Андрей Ковальчук. Андрей Ковальчук була. чөнки бу бөтә ягда язылды, бөтә ягда һөйләнелде. Һәркемнең шулай бит инде телевизорда гына тора. Дөрес. Рәсәйнең халык рәссамы Андрей Ковальчук үстән кайтты, алкышлайбыз. Тамашаларга һүз кайһы өлкәне алабыз? Һәйдәге табигатта алайык. Һәм әлбиттә үстән шулай бит. Бұл бөҗәктең башкортса атамаһы нисек була икән? Башкортса атамаһы Божья коровка ул русса була. Мына фотография. Вариантлары: кандала, баҙлауык, яҙлауыз, камка. Камка. Дөрөҫ, камка. Ә бездә уны беләбеҙ димәкләр. Кояш апай. Кояш апай дип тәкләр. Кояш апай дип. Кояш апай тиҙәр, осат тиҙәр, Алла бувай һыйыры тиҙәр, Алла бабай бувай тиҙәр инде. Алла титeye, кояшым бак, этем үз, күзме. Кара әле нинди варианттар бар. Алкышлайбыз, афарин өстән кайтты. Хайлайбыз. Әдәбият. Бер тәңкә тигезме? Аслык романының авторы кем был? Бик еңел ора булды. Варианттары: Рәлис Уразғолов, Яныбай Хамматов, Әхияр Хакимов, Тайфур Сәгитов. Әлбиттә 20 сабат баштар фаҗигале аслык елдары. Тәүге зур күләмле әсәр. Рәлис Уразғолов өстәнкә. Берәү, икәү. Өсәү афарин. Хайлайбыз. Тамашалар. Халык иҗады. Өстәнкә. Тәртәне. Арбаның санын тәртәләре булай. Шуны ныгыткан бау ике яктан тәгәрмәскә тартылып куела бит. Кемдер аркандан эшләгән, кемдер кайыштан, тростан да эшләнгән бер вакыт. Билегә аркалык юган тәзе. Тәзе, дөрес тәзе. Әбәтән эшләптер әбиягездә бит бәләкәйдән тәҗи дип үстек. Эшләптер инде тәзе. Тәҗилегеңне тарттыңмы, атай? Өстән кәзәкә, алкышлайбыз. Фән тиҙәр кыздар әйдә. Башкорт халык мәкалдәре һәм әйтемдәре һүзлегенең авторы: Гали Сәйид Батталов, Мөхтәр Әхтәмов, Әхнәф Харисов. Һәм һеҙҙә вариант булды. Мөхтәр Әхтәмов. Мөхтәр Әхтәмов. 2008 елда басылып сыҡҡан. Шулай. Өстән кәһәтек алҡышлайбыҙ. Кеше һәм йәмғиәт. Рәми Ғариповтың һуңғы эшләгән эш урыны: Башҡортостан уҡытыусыһы журналы, Башҡортостан газетаһы, Ағиҙә журналы, Башҡортостан ҡыҙы журналы. Был бик еңел һорау. Быны
Хатта Башкортстан кызы дип хәтерләйм. һәм бик дөрес хәтерләде. Өстән кәзеке. Башкортстан кызы дигәндә Кәтибә Пәкине Булатованың тормыш, иҗат юлы турында мин шулай тапшыру әзерләгәнем. Шул вакытта ошо Кәтибә апай үзе һөйләне, ничек итеп Башкортстан кызы журналын, улар тәүге ханын сыгаргандарын. Шунда ул әйтте, ошо Рәми Гарипов, Кәтибә Пәкине Булатова һәм Әнисә Пайтаһирова редакция булмаган, өйдәрдә йыелышып, шулай итеп улар Башкортстан кызының тәүге Тәүге башланып киткән сагы. Әйе. Тарих. Тарих динеге бит. Әйе. Башкорттарда алтын урда осырында административ-территориаль бүленеш нисек аталган? Кантонлык, район, губерна, улус. Улус. Дөрес бул. Бүтәләр белә инде моны. Әйе. Сүлке, мәктәптә дә укыттылар. Улус. Алкышлайбыз. Құрау, Биштәнкәгә алып булмаймы? Бұл уйында команда 5 уйынсы һәм қапқасынан тора. Хоккей, ватерполо, хула инде бул футбол, бейсбол. Биштәнкә дөрес. Хоккей, апарин. Хәзер тәңкә анайбыз, тәңкә. О, бында. Берәү, икәү, өчәү, 12, 19, 20, 21. 21 очко. 21 тамашалардан болды. Берәү, икәү, 12, 19, 20, 21. Ике қылыңда битән. 22, 23, 24. Күз ашқадардарға? Үсебез дә сынапта ашкадардың тәүге көндәреннән бергә эшләйбез. Әйе, бездә тыңлаучылар улар өлкән буын дип әйтәбез. Безне мәдәниятле кешеләр тыңлый. Югары мәдәниятле кешеләр тыңлай. Аллага шөкер. Сынапта ашкадар ул мәдәни канал һәм бына буындарға бәйләп килүсе безнең алтын фондыбыз бит инде шул тиклем бай. Ошо фондтан без тапшыруларны биреп киләбез. Мин үзем фонд менән эшләгәс әйткем килә инде. Сынапта бигрәк тә бай безнең фонд. Унда кемдәрнең генә тавыштары хакланмаган, зур шундай билдәле шәхестәребезнең тавыштары барһыла. Вакытында инде шулай өлгөрүп язылып калынган һәм шуларны без эфирга бирәбез. Һәм күп тапкырлар нишләптер бана бездән һорайдар инде Ашкадар ул Стәрлетамакта һөйләйме дип. Ашкадар Стәрлетамакта һөйләмәй. Ашкадар шулай ук башкаларда телеүдәктән һөйләй. Безнең әле эфир киңлектәре шулай ук бит инде артып тора. Озын Тулкындарга һәм инде әлегә тиклем без башкаларга гына һөйләһәк, менә ошо байтак кына вакыт инде хәзер Белоритта һөйләй башланык, Күмертауда, Миякәлә, Туймазыла, тагы да бер Сибайда, әйе. Ашкадарды тыңлаһындар. Калаларда, төп райондарда. Әйе. 10 ел тинеге бит әле. Әйе, 10 ел тулды. 2000 елда асылды 7 февраль. Башында кемдер тордылар, кемдәрнең идеясы насыл икән? Башлап китүсе иң беренче инде бездә Рухландырусы. Эшкә ебалусы ул безнең ошо Ашкадардың әсәһе дип әйтәм мин. Ысынлап та ул шулай Миләүшә Галиева. Миләүшә Галиеваның тырышлыгы менән тәүге программалар төзелеп, тәүге тапшырулар кайһылар эфирга барырга тиеш, шулар арасланып дигәндәй, һәм инде һәр вакытта да бик иҗади карашлы, шундай җитәкче, шундай хәстәрлекле җитәкче булды. Миләүшә Галиеваның өлеше бик зур Ашкадарда эшмәкәрлегендә. Әйе, Миләүшә Галиеваның өлеше зур, һеч шикһез. Әмма безнең ул вакыттагы директорыбыз Фәнүр Мөхәррәм улы Ягафәров һәм ул вакыттагы безнең җитәкчебез Рәмис Рәҗәп улы Дәүләтбаевтарның идеяһы менән барлыкка килде. Ашкадар радиоһы исеменнән үк әйтеп тора. Ашкадар матур, моңлы радио дип тамашачыларыбыз күптән инде нарыклаган безне. Коллективыбыз безнең бәләкәй генә, 10-га якын кеше генә эшләйбез. 2-3 тавыш режиссеры һәм бына шунда утырган безнең төп алып баручыларыбыз, мөхәррирләребез һәм әлбәттә яшьтәр дә килеп эшләп китеп торучы яшьтәребез дә бар. Коллектив төпле бердәм эшләйбез. Һәр беребезнең үзебезнең өлкәбез бар. Әйтәйек, менә Урал музыка өлкәһен сәнгатьте күбрәк күз Аллаһа Фәнүзә безнең матбугат өлкәһен алып барды. Миңа килгәндә күбрәк мин халык гәүһәрләре белән эшләрем һәм мәгариф өлкәһендәге мәсьәләләргә битараф түгелмен.
Республикабызда иң зур яуаплы өлкәләрнең бере ул мәгариф өлкәһе. Шуға безнең тапшыруларыбыз мәгариф мәсьәләләренә арналган. Тәүге көндәрдә бик еш Олег Закирхановтың тавыштары ишетелә торгайны. Нурия апайның тавыштары ишетелә торгайны Исаеваның. Улар Ул вакытта әле алып барусы башлап китүчеләр булдылар. алып барусы башлап китүчеләр түгел, без уларны Әле еш кунакта улар булдылар. үзебезнең заставкаларда бидәнек, ашкадарның заставкаларын. Бик еш ишетелә Ул торгайны. тавышлы кешеләр менән, актерлар менән, безнең артистларыбыз менән дәрәҗәле. Уларның тавышы менән бит биянек. Бик еш ишетелә иде Олег Ханов, Олег Закировтың тавыштары. Уларның Әле яңгырап тора уларның тавыштары. Шуны әйтәм килә, Нәгыйм. Ашкадар радио ул. Дөньяла бердән-бер радио башкорт телендә генә һөйләгән. Башлаган вакытта инде бездә бына сынап та республикала билдәле шәхесләребез бик нык курсаланы, улар безгә нык зур итеп ярдәм иттеләр. Әдәбият буенча алхак, мәсәлән, безнең билдәле әдибебез Фәрзәнә апай Гобәйдуллина тапшырулар алып барды. Ул вакытта Гөлназ Котоевала бераз эшләне, Зәки Алибаев килде. Шулай ук әдәбият буенча улар безгә ярдәм иттеләр. Артабан бына Җәмгыять яшәеш буенча Марсель агай Котлыгәлләмов безнең шул тиклем уның безгә килүе, безнең белән бергә аралашуы һәм инде без уның белән бергә менә шулай эшләү безнең өчен зур мәртәбә булды. Курсалап торысы агайдарыбызның береһе булды. Шуннан тагыла театр өлкәһе буенча безнең Шәүрә Гыйльманова алып барусы булды. Уга тиклем тәүге көндәрдә Рәис агай Исмәгыйлев алып барусы булды театр өлкәһендә. Артабан тагыла фольклор буенча безнең билдәле Сәсәниябез Розалия апай, Солтангәрәева, менә шундай зур шәхесләр белән башланганга ла бездә инде нисектер менә шундай фән өлкәһендәге кешеләр тыңлый башланы. Әхмәт агай Сөләйманов шул тиклем матур итеп тапшырулар эшләп калдырды. Шундай зур агайдар, шундай шәхесләр билдәле, шундай фән эшмәкәрләре бездә тапшырулар алып барды. Шул ягы менән үзенчәлекле ашкадар. Отышлы ягы, уның бездә реклама юк. Күбрәк халык йырдары, ретро йырдар һәм Композиторлар, инструменталь музыка. Күбрәк менә шул халыксан булуы менән отышлы безнең Ашкадар радиоһы. Бик матур. Бездә төрле юнәлештәге музыка өстенлек итә. Ашкадар елдан-ел үсә бара. Әлбәттә, яшьтәр дә килә. Яшьтәр килгәс унда яңа көс өстәлә бит инде. Яңарак кына эшләй башланы дип әйтергә мөмкин. Яңа етәкчебез Үзәл Зарипова. Хәзер безнең тавыш режиссер Гөлйемеш Баязитова килде. Бик матур эшләй. Ул сәнгать институтын бетте. Композиторский бүлектә инде композиция бүлеген Салават агай Сәлманов та укып бетте ул. Бик матур эшләй. Менә Рөстәм безнең Кадыргол бик күп елдар эшләй. Беренче көндән алып эшләй ул безнең менән. Шундай Юлай Үзәнбаев та эшләп китте. Юлай Үзәнбаев та эшләне безнең белән композитор Сәйит Билалов эшләне безнең менән. Менә шундай бик күркәм, акыллы кешеләр безнең менән эшләнеләр. Эштәрен яраткан, талантлы кешеләр эшләнеләр безнең менән. Радиола осраклы кешеләр эшләй алмайдыр дип уйлыйм. Безнең коллективка килгән кешеләрнең күбеһе радио эшен бик яратып, радио нескәлектәрен аңлаган кешеләр эшләй. Хезмәттәшләребезнең кайһын гына алмайһың, уларның һәрберсе үз эшен ярата. Үз эшенә шул тиклем мөкибән киткән. Уның үзенчәлектәре бар, менә шул үзенчәлекләренә күнгән, уны кабул иткән, уны яраткан, уны үзенең һәрбер күдәнәге менән яхшы аңлаган кешеләр эшләй. Менә асылган көндән алып эшләйбез без. Әле безнең башка урынга китү, башка эш турында безнең хатта бер вакытта ла уйланганыбыз да юк. Без ошо эште бик нык яратып башкарабыз. Килгән кунактарыбызны ихлас каршылайбыз. Улар белән һәр вакыт безнең бәйләнеш бар, аралашып яшәйбез. Улар да безгә бер туктагыз үзләренең кәңәшләрен шылтыратып yetkереп торалар. Менә ошонда утырган хезмәттәшләремнең һәрберсе бер вакытта ла вакыт белән исәпләшмәй. Эште тулыгынча матур итеп радио тыңлаусыга yetkерү безнең һәммәбезнең максаты. Шуңа күрә радио эшендә был эште аңлап башкаргандар, был эшкә күңелендә шул тиклем мөхәббәт йөрткән кешеләр генә башкарадыр дип уйлыйм. Инде безнең кунактарыбызга килгәндә бездә инде нинди генә ардаклы шәхесләр булман икән дип кенә исәпләп карарга кирәк. Роберт агай Миңнуллин, шагыйрьләр, язучылар, музыкантлар, сәнгать эшмәкәрләре, композиторлар,
Кемдәрде генә алмайык, улар безнең менән хезмәттәшлек итә, елдар буена улар безнең достарыбызга әйләнде. Һәм шулай ук бик тату коллектив дип тә беләләр. Шулаймы? Коллектив сынлап та бик тату. Радио коллективы нык тату. Уралайда музыка хакында сөйләшеп китәләр. Интегрәк буны һин яуаплы кеше буларак интегрәк йырлар куярга тырышаң. Халыктан хоролар бармы? Шылтыраталармы, ядалармы? Безнең радио инде йырлар теләйләр. Сынаптан радио тыңлаучыларыбыз безгә шылтыраталар, кызыксынлар, үзләренең тәкъдимнәрен әйтәләр. Бына шулайрак бул һәйбәт булыр ине дип. Ни өчен дигәндә бездә музыканың барлык юнәлешләрендә дә эшләй дип әйттем бит. Сынапта монда инструменталь музыкалы яңгыра, инструменталь музыкасына алганда инде анда курай моңдарынан башлап симфоник оркестрга, симфоник музыкага тиклем яңгырай. Бында һәм әлбәттә һәрбер яшьләребезнең йырларын тапшыра барабыз радиодаша. Бында опера жанры булһынмы, эстрада жанры булһынмы, барыһында без радио тыңлаучыларыбызга тәкъдим итәбез. Ни өчен дигәндә төрле юнәлештә эшләргә кирәк, бер юнәлештә генә эшләһәң халык ялкып та китәргә мөмкин. Бында без төрле жанрларда куллангас, сынапта халык яратып тыңлай. Халык йырлары бик күп яңгырай бездә. Халык йырлары сынапта бик шәп. Ни өчен дигәндә безнең халкыбызның асыл мирасы шул тиклем күп, гаҗәпләнеп, хокланып, хатта кайбердә аптырап утырган шул тиклемдә асыл йырларны калай дип яда алдылар икән дип. Бүтә тәнде сымбырдата бит тыңлаганда. Үтешмәкәрләрдә ситтә калмай. Без һәвәскәрләрнең белән дә эшләйбез, сынапта. Һәвәскәр яшьләрнең, композиторларның йырларын бирә барабыз. Халык талантлары дигән безнең шәлкем бар шунда, бuna тапшыра килә. Инде планнар менә бәшәгез. Бuna юбилей елында юбилей тагыл алган инде планнар куйдыгыз. Бәйләнештә селтәрдәре аша эшләйбез. Безнең редакциялар шулай ук мөхәрриребез бар. Ул Зилия Шәймәрдәнова. Ул бик кызыклы шундай бәйгеләр оештыра бәйләнештә селтәрендә. Техник яктан караганда һуңгы вакытта инде шул тиклем алга китте. Ошо техник саралар кулланабыз. Элекке менән сагыштырмаса инде ер менән күк араһы әлбиттә без килгән елы зур репортер тотып йөри торган. Бүгенге көндә бит инде хатта ижади портретты ла олыгара ижади портрет буенча безнең анда бер рубрикаһы бар, бер шәхескә 1000 караш дигән. Шул рубрика өчен без кешеләрне сакырта торгайнык. Бүгенге көндә инде менә WhatsApp-ка язып җибәрегез дип һорайбыз. Шундый да су килеп сыкты әле менә һуңгы вакытта. Киләсәккә максаттар безнең асык, радио тыңлаусыбызды югалтмаска, нинди генә заман технологиялары безнең тормышыбызга үтеп инмәһен. Барбер радио тыңлаусы безнең беренче урында кала, без улар өчен эшләйбез. Һәм тапшыруларга килгәндә ысынлап та заман технологиялары тормышыбызга ныклы үтеп ингәс, димәк безнең эшмәкәрлегебез тагыла еңелләшә, тагыла күбрәк вакыт безгә эшләргә кала. Замандан артта калмаска, алга йөгерергә хатта. Алга һәм алга. Әйткәнегез килһен. Бүгенге көндә безнең максат республика театрларында башкарылган, уйналган спектакльләрдә алтын фондка һалу. Ул бик зур эш, без уны башланык. Бик күп инде спектакльләр, улар безнең радио фондында калырга тиеш. Бүгенге көндә без шуның өстендә эшләйбез. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, безнең шуның менән уен азагына җитте. Уен булгас, еңүсәләр була, еңелүсәләр, уен бит инде монда. Шулай итеп бүген 24-кә 21 исәбе белән Ашкадар радиога сак кына 200 адымга алдарак булсак, диде алкышлайык. Тамашага язлайык, алдырайык, укыйык, Ашкадарны тыңлайык. Бүгенге тапшыруга килгән безнең каршы командага Ашкадар радиоһының ярлы моңлы хезмәткәрләренә бездән тәмле күстәнәс инде. Сәйсергез бергәләп, шулай. Иң тату коллектив әйттегез бөтендә, шулай тату эшләргә безгә. Мин ысынлап та Ашкадар радиоһын гына тыңлайм. Һезгә уңыштар, күбрәк тыңлаучылар булһын. Һау булыгыз, гаиләгездә бәхет, шатлык. Рәхмәт. Рәхмәт. Матур хәзрәт. Рәхмәт итегез. Тамаша журналын мин күптән беләм һәм күптән укыйм.
бик матур мәкаләләр сыга. Башкортстаныбызның һәрбер кешене был журналга язылуды теләйем. Укучыларыгыз күбрәк булсын. Һезгә тик уңыштар. Рахмат. Тамаша журналы өйгә килһә, ундагы танылган сәнгать эшмәкәрләрен, уларның дөньяга карашын, уларның гаилә тарихын, уларның тормышын укып, без был мәдәният хезмәткәрләре турында беләбез. Һәм һезнең белән бергә артабан кулга кул тотынышып эшләрбез дип өметләнәбез. Ай, афарин. Һәргә уңыштар, һәрберегезгә, гаиләгезгә татулык, иминлек. Киләсәктә лә шулай бергә эшләйек. Республикабызның ел язмаһын бергәләп тулыландырайык. Афарин. Һау сәламәт булайбыз. Алтын тирмәгә килгән кунакларны без дә бүләккә кайтармыйбыз. Безнең Серафимовский каз мамыгы фабрикаһынан һезгә мендәрдәр. Һәм әлбиттә, менә безнең Ишембай районы Маккар урмансылыгынан менә күрәһегез Иван Сей тидәр, уны Мөҗәвир хәзрәт Сәйлә тидәр, Боланут та тидәр, Ирдәр Сәйлә тидәр. Бик тәмле сәй һәм әлбиттә Зәйнәб Ишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятынан матур китаптар. Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексынан энциклопедиялар. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, шуңнан безнең бүгенге уенны азагына ла итте. Исәнлек, һаулык һезгә. Һау булыгыз.